Иртәгә 13 апрельдә ислам дөньясы өчен изге Рамазан айы башлана. Мөселманнар уразага керә. Шул уңайдан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин дин кардәшләребезгә мөрәҗәгать итте. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Иза дахала Рамадан, футихат абвабул джанна, ва гуликат абвабун ниран, ва сулсилатиш шаятин." Рамазан айы килеп җиткәндә, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Һәм башка бер хадистә пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шулай ук: "Ман сама Рамаданан", кем Рамазан аенда ураза тотса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә, Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу итәләр дип әйтә. Инде Рамазанның килүе белән барыгызны котлыйм. Иншаллаһ, Рамазаннан соң барыбызга да чүп-чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп булсын бәйрәм белән.